Тапшыруыбызны алга таба дәвам итеп, экраннар алдына Иске Кулатка районы Урта Терешка авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Измайлова Мәрьям Нургали кызын чакырып алабыз. Бүген 7 гыйнвар көнне ул үзенең 70 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны бала оныклары Тәминовлар гаиләсе, кияве Рева кызы Наилә, оныклары Реналь һәм Рамил, Абдуллиннар гаиләсе, кияве Наил кызы Надия, оныгы Ленар, Аксяновлар гаиләсе, кияве Әмирхан кызы Лилия, оныклары Эльвина һәм Илназ котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. 70 ел элек гади христиан гаиләсендә бабабыз Нурали, әбиебез Фатиханың 3нче балалары булып безнең фәрештәбез дөньяга туган. Авыл кызы кичкенәдән үк бик тырыш, акыллы, уңган куллы булып үсә. 11нче сыйныфны тәмамлап, авыр хезмәт юлын башлап җибәрә. 1970 елда яраткан тормыш иптәше, сөекле әткәебез Абдулхакны очратып, матур гаиләләрен коралар. Бер-бер артлы җылы ояларында 3 матур кызлары туа. Бала чагыбызның нинди күркәм үткәнен хәзер дә җылы истәлек белән генә кадерләп телгә алабыз. Бар әйбердә дефицит булган вакытта үскән балалар булсак та, безнең өстебездә һәр вакыт матурдан матур күлмәкләр иде. Алар берсе дә башкаларда кабатланмады. Чөнки аларны әнкәй үз мәхәббәтен кушып, үз куллары белән безгә текте. Вакыт бер урында туктап тормыш ул. Кызларда кышлар язмышлары диләр. Менә без дә олыгаеп читкә таралыштык. 2 кызы үз авылында, Надиясе Новоспасск бистәсендә гаиләсе белән яшәп килә. Кызганычка каршы сөекле әткәебезнең гомерләре кыска булды. 2009 елны мәңгелек юлына китеп барып, әнкәйнең пар канатын сындырды. Никадәр авыр булганын барыбыз өчен дә сөйләп тә бетергесез. Сагышлардан саргаймаска әнкәйгә күп санлы бала оныклары ярдәм иткәндер дип уйлыйбыз. Уңган куллы әнкәйнең кайчан барып кермә һәр вакыт табында тәмле ашлары, өйе пөхтә итеп ару җыештырган, бакчасында гөл чәчкәләр, җиләк-җимеш, яшелчәләр үсә. Ул гомере буе намуслы хезмәттә булды. Колхозда булган бар авыр эшләр аркылы да узды дисәк ялгышмабыз. Комбайнерлар да ашатты, азык-төлек комбинатында, КБУда да халык өчен төрле вазифалар үтәде. Лаеклы ялга чыгар алдыннан кооперативта завсклад булып та эшләде. Яраткан әниебез, әбиебезне котларга керешер алдыннан аңа сыкланып мәдхия җырлыйсы килә. 70 яшь, күп яки азмы бу? Шушы яшькә җиткән кешеләрнең күбесе үзләрен бәхетле кешеләр дип исәплиләрдер. Аларга тормыш юлында күпне кичерергә, күпне күрергә туры килә. Бөек Ватан сугышыннан соңгы авыр еллар, ачлык, ялангачлык, катлаулы 90нчы еллар, оныклары һәм оныкчаларына сөйләр сүзләре күп аның. Өстәвенә кечкенәдән үк тормыш арбасына җигелеп, бар эшне эшләгән кешеләр дигәндәй. Кадерледән кадерле, газизлардан да газиз булган сөекле кешебез. Син дөньяда иң гадел, тәртипле, акыллы, туганчыл, саф күңелле кешеләрнең берседер. Газизыбыз безнең, син бөтен гомереңне, бөтен җан-җылыңны безгә, балаларыңа багышладың. Синдәге күңел сабырлыгына таң калырлык. Безне кеше булсыннар дип үстергән йокысыз төннәрең, безгә кылган изгелекләрең өчен бүген синең алда баш иябез. Тәүлекнең кайсы гына вакытында кайтсак та, синең табының һәрчак әзер, йөзең ачык. Сердәшчебез дә, төпле киңәшчебез дә, авыр чакларда кышып юатучыбыз да син, кадерле әниебез. Йортыбыз күге һәрчак аяз, кояшлы. Аның нигезенә, һәрбер почмагына синең күңел сафлыгы, күркәмлеге сеңгән. Кайларга гына китсәк тә без туган йортыбызны сагынып очып кайтабыз, чөнки анда син безне сагынып китәсең. Рәхмәт сиңа, әниебез. Иман нуры тулган күңелеңә җан рәхәте, җан тынычлыгы табып, киләчәктә дә без балаларыңа хәер фатихаңны биреп яшәсәң иде. Без бәхетле бүген, бик бәхетле. Әниебез бар үрнәк алырлык. Ялгыз яшәүләре җиңел түгел. Бирсен Раббым көч һәм сабырлык. Куанычлар гына алып килсен 70 яшең, олы бәйрәмең. Сиңа бүген бүләк итәбез без барлык яхшылыклар бәйләмен. Кешелекле, сабыр, түземле син, мәрхәмәтле дуска, туганга. Туганнарың барысы сине хөрмәт итә, киң күңелле кеше булганга. Еллар үтә диеп борчылма син, еллар үтү берни түгел ул. Сау-сәламәт булып узак яшәү, үзе бәхет, үзе шатлык ул. Әни, Ходай сиңа тыныч тормыш бирсен, балалардан күр син игелек. Хәләл кешең белән гомер иттең, бәхетләрең булсын, гомерлек. Хөрмәтле Мәрьям Нургалиевна, балаларыгыз юллаган бар теләкләргә дә ихлас күңелдән кушылабыз һәм барысызның хөрмәткә матур җыр юллыйбыз. Рәхәтләнеп тыңлагыз.
узган күпме гомерләр, узса да күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарым, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хатирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Туганнарым янында яшәр шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлы, сокландыра барыбызны синдә булган сабырлык. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Кешелекле уңган булган бик кадерле, син безгә парлы җырлы гомерләрдә, җитче әнием син йөзгә, юбилеем менә бүген, узган күпме гомерләр, узса да күпме гомерләр, югалмаган кадерләр. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Na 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 na